Хәлләр ничек? Алда гел. Калганын үзең бел. Алло! Хәлләр ничек? Шөкерле бөкерле, һаман бер төрле. Сездә нинди хәлләр бар? Шулай итеп, сездә нинди хәлләр бар сәхифәсендә башлап җибәрәбез. Инде кичә Евровидение 2013 бәйгесе үтте. Ул Швециянең Мальмö шәһәрендә үтте. Аның беренче ярымфиналы булды. Димәк, инде белүебезчә, анда Яшел Үзән кызы Татарстан җырчысы Динә Гарипова катнашты. Инде 6нчы булып чыгыш ясады ул һәм нәтиҗәсе яхшы булды дип әйтер идем. Инде ул финалга үтте, әйме? Әйе, менә бу инде Татарстан өчен зур вакыйга, менә шундый дөнья күләм, Европа күләм бәйгедә безнең Татарстан кызы чыгыш ясау, ул Татарстан өчен чынлап та зур вакыйга һәм инде без аның Динә белән барыбыз да горурланабыз. Менә ул бүгенге көнне бу минутларда нинди хисләр кичерә икән, без аның хәзерге якын кешесенә шылтыратачакбыз. Әйе, Радик Хоснуллин, Яшел Үзән егете, ул инде Динә белән һәрвакыт элемтәдә торып тора, аңа бар яктан да ярдәм итеп тора ул. Менә шул Радикка шалтыратып белик әле без ничегрәк. Радик белән шылтыратыштылар микән Динә? Бу минутларда алар элемтәдә микән? Динә үзе нинди хисләр кичерә икән? Хәзер шылтыратып карыйк әле. Динәнең әнисе дә бит Динә белән бергә. Пожалуйста, дождитесь ответа или перезвоните позднее. Элемтәбездер. Яңадан җыеп карыйк инде. Яңадан җыябыз. Радик кем беләндер сөйләшәме? Радикка да бүген шылтыратучылар бик күптер. Менә Динәнең үзенә шылтырату авыррак, чөнки инде ул чит илдә һәм аның һәркем белән сөйләшергә вакыты да юктыр. Аны инде борчырга да кирәкми. Шуңа күрә Алло, Радик, исәнмесез? Әйе, исәнмесез. Күңел радиосыннан шалтыратабыз сезгә, Радик. Сез туры эфирда. Бик шатмын. Радик, менә Чаллыга килгәнең, кунакка килгәнең бармы? Чаллыда булганым бар, әйе. Булганың бар. Менә шушы Чаллы шәһәрендә безнең инде 15 ел күңел радиосы эшләп килә. Безнең радионы син Яшел Үзән шәһәрендә дә тыңлый аласың. Күңел радионы.ру дип безнең сайтка кереп рәхәтләнеп тыңларга була. Менә безнең белән якыннан сайт аша таныша аласың. Без инде бүген менә сиңа шылтыраттык әле, Радик, ни уңайыннан икән үзең дә беләсең, әйме? Әйе. Радик, әйе, димәк, кичә Евровидение бәйгесе үтте. Радик, Динә Гарипова чыгыш ясады. Ничегрәк Динә Гарипова чыгыш ясады? Менә нинди хисләр кичерәсез сез әлеге минутларда? Динәнең выступлениесе бик ошаган. Чын күңелдән әйтеп, аның победасына бик ошанабыз. Бөтен шәһәрчеләр, бөтен Яшел Үзәнчеләр Горурланалардыр, әйме? Горурланалар. Үзек мәйданында җыелышып, зур экранда, прямой эфирда карап, Динәгә үзебезнең сәламнәрне әйтеп карадык. Шулаймы? Димәк, инде бу Яшел Үзән өчен зур вакыйга булды. Кичә сез аны мәйданга җыелып карадыгыз. Әйе, әлбәттә, зур экранга. Башта зур концерт уздырдык. Динәнең дуслары, коллегалары сәхнәгә чыгып, Динәгә сәлам әйтте. Беренче канал килеп, Россия каналы килеп, шул роликларны җыеп, Динәгә бүген күрсәтәләр инде. Әле сез үзегез шәхсән Радик Динә белән шылтыратыштыгызмы? Юк әле, өмет итәм, бу көннәрдә сөйләшеп карарбыз. Аның эшләре бик күп, бер шалтыратырмын, шалтырап карармын. Әйе, менә шылтыратсагыз, Динәгә Чаллыдан да күп итеп сәлам әйтегез, безнең радио тыңлаучыларыбыздан да. Без дә аның белән горурланабыз һәм аңа көч биреп торабыз. Әлбәттә, албәттә. Радик, Яшел Үзәндә менә Динә өчен ничек менә кайгырып тордылармы? Инде менә мәйданга җыелып та бөтен халык менә Динә өчен кайгырып торгандыр, шулай бит? Әйе. Кеше күп җыелган идеме? 1000-нән күбрәк. Алга таба Динә нинди планнар белән яши икән, Радик? Алда Евровидениенең финалы, соңрак карарбыз әле, бер съемки клипов, запись альбомов, бөтен Россия буенда гастрольләр уза ала берса. Һәм безнең сезнең белән ярату
Менә шундый инде планнары. Дина татарчада җырларга җыенамы киләчәктә, Радик? Әлбәттә, аның альбомда бер җыр татар телендә обязательно була. Дина үзе әйтте. Һәрбер альбомындаймы? Әйе. Ну, беренчедә точно, соңрак карарбыз инде алар. Менә Динәнең голос тапшыруына баруында сезнең менә өлешегез юкмы, Радик? Аңа кем этәргече булды әлеге тапшыруга баруга? Динаның бик күп дуслары голоска барырга аңа бер дус кызы предложить итте. Дина заявканы җибәреп, башта 15,000 заявкаларны беренче канал обрабатывать итте. Соңрак 1,000 кеше чакырып, 150 кешене слепой прослушиваниега кертеп, шул Дина инде чыкты. Димәк әле безгә күзгә күренмәгәне, безгә күренмәгәне дә бик күп булган сайлап алу өлешенең, әйме? Әйе. Радик, менә сез үзегез Дина Гарипова белән кайчаннан бирле таныш? Без аның белән 5 ел таныш, без аның белән коллеги. Мин концертларның башкаручы, ведущий. Сез аның концертларын алып барасыз, әйме? Аның гына түгел, безнең шәһәрнең концертларына. Сез концертлар күп үтәме Яшел Үзән шәһәрендә? Вообще, конечно, но Динаның сольный концертлары 4 булды. 4 концерты булды инде. Дина хәзер Яшел Үзәнгә еш кайта аламы, ничек? Вакыты кайткач та бөтенесенә әйтмибез, чөнки Яшел Үзәнгә җавап бирергә килә, эшләргә түгел. Айга бер мәртәбә килә инде, 1-2 көнгә. Эшләр күп. Аңа күп итеп сәлам, Радик. Рәхмәт, безнең белән элемтәгә кереп үзебез, сезнең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Сау булыгыз. Шулай итеп инде менә Динәгә алга табада зурдан-зур уңышлар телибез, әле ул тагын зур үрләр яулар, шулай бит инде. Инде Евровидениедә без аның җиңүен теләп калабыз һәм инде менә аның өчен көч биреп торабыз. Шулай димәк инде бар да әле әйбәт булыр, ул Татарстанның чын горурлыгы булыр алга таба. Менә дуслар, сездән инде хәлләр бар, сәхифәсе дә эфирда, шулай итеп менә бездә шундый хәлләр. Менә шундый хәлләр бар. Менә